Кердем. Билет русча булгач, бик каты зарланды, бәйләнде. Эчке мыр-мыр булса да кертте. Карагыз, фильмны күрдем наконец Индиядә. Теге фильмны җирләргә йөреп тормадым инде. Хәзер табырга үземнең ни бикатканы кая регистрироваться итәргә. Әле непонятный левый компаниядән билет алдым әле. Уздырганнар микән, процесс булган микән, даже белмим. Хошимин шәһәрен утырабыз. Вьетнам. Ну, хәерле иртә, Хошимин шәһәре. Хошимин городок. Уже кызу. Иртәнге алты уже кызу. Самолет төшеп китте. И влажность. Бик каты влажность чувствуется. Шундый чират. Бер 100 кеше алда. Бу трансфер көтәбез. Безнең артта хәзер 50-60 кеше басты. Чират самолет 2,5 сәгатьтән шушы чиратны үтеп самолетка эләгергә кирәк. Сәгать ярым чиратта тордык, карагыз, күпме кеше җыелды тагын. Килеп җитәбез инде. Сәгать ярым торам. Арып беттем уже. Бу самолетны күчерделәр. 9:30 очарга тиеш, 10:30-га әйләнде хәзер. Соңгарак калып барабыз инде. Наконец сәгать 10 по местному времени безне уздырдылар. Бер сәгать ярым көттек дополнительно. Россиядә опоздывание була инде. Аптырарга түгел. Ярып бетте, бөтен җокым бозылып бетте. Кердек наконец самолетка, шушындый Morning, Amritsar. пар җибәрәләр. Quý khách, đây là chuyến bay mang số hiệu VJ825 khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh Утырабыз. đến Kuala Lumpur. Самолет буш, в основном. Йөз ничә кеше дигән, наверное, бер 30 бар да, 35-е. Соңга калгач күп кеше китте. Башка рейслар белән белмим. Или вообще түгелмәгәннәрме? Кеше күп түгел. Хошимин шәһәре өсте. Индия белән чагыштырганда монда чистарак, аккуратныйрак застройка. Күренә яхшырак инде. Ну, кызу вообще. Көн башланып кына килә шундый душно монда. Утырабыз. Киттек посадкага. Наконец барып җитәм инде Куала-Лумпурга. Мин бик күптәнге хыялым мин Куала-Лумпурга барырга, белсәгез. Алты, биш, биш-алты ел элек планлаштырган идем. Минем беренче план бит Южный Африка Thưa түгел quý иде. khách, xin Ә quý khách lưu Куала-Лумпур ý, иде. thủ tục in dấu Куала-Лумпурга vân барырга tay sinh chắc планлаштырган. học sẽ được Шалтыратып, bắt buộc áp сөйләшеп, dụng trong các фикерләшеп thủ tục уже nhập cảnh cho người nước ngoài Моннар khi nhập ябылды. cảnh vào Malaysia. Карантиннар Nhà ниләр. nước Malaysia thực thi pháp luật rất Һәм nghiêm khắc шуңа đối Южный với ma Африкага túy, киттем инде. buôn bán người và buôn lậu Һәм di минем cư. күңелдә Khi калды bị бит kết tội sẽ bị Куала-Лумпурда trừng phạt барган nặng. кеше. Tất cả Бар các hành барыбыз khách Алла đến бирсә. hoặc Конечно, матур нәрсә, но болытка самолет кереп киткәндә так качает та, конечно. Турбулентность капитальный. Куркыныч даже. Яңа болыт эченә кереп китәбез, опять турбулентность башланачак. Дыр-дыр киләчәк бөтен дөнья. Ә, монда нормальный болыт. Ә капитальный аппак болыт эченә кергәндә куркыныч. Опа. Опа, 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 опа. Телефон күрсәтә алмыйм, но селкетә капитально. Опа. Плотная облачность, конечно. Бик плотный. Аста һава яктырма кадәр плотность булгач. Аста менә ипотечный йортлар күренә, бер төрле типта ясалган коттеджный поселкалар. Җаным сөйми шундый домнарны. Бер төрле один в один яшәп булдыра андый домнарда. Аерылмаса бер нәрсәдән дә. Һаман утыра алмыйбыз әле. Бигрәк көчле томанлык монда. Самолетның чыгар килгән тавышлар ишетелә башлады уже. Менә монда ни? Пальмовый бакчалар. Мин белгәнчә монда пальмовый масло инде үстерәләр менә шушы пальмалар. Теге бездә саталар бит пальмовый май дип. Монда бик зур поставщик инде дөньяда. Малайзия, шушы пальмовый масло. Без әкренләп кенә утырабыз аэропортка. Посадочный полосага килеп җиттек. Бисмилла. Пальмалар арасында. Все, утырдык, Аллага шөкер. Бу самолет инде шыгыр-шыгыр килә торган самолет булды, юл буе шыгыр-шыгыр килде. Аллага шөкер. Кеше күп түгел. Әзләнеп ашыкмыйча чыгарбыз. Бер автобуска сыябыз. Һәр барабыз вокзалга, аэропортка. Менә Куала-Лумпурда шундый аэропорт килеп җитү белән шундый мотор. Освещенный, интересный. Менә шушындый агачларны каплап алганнар матур иттереп. Офицер иммиграционный башны ашап бетерде. Сиңа ди виза алырга кирәк ди. Әйтәм, Россиягә безвизовый бит. Юк, син ди калырга телисең ди. Юк, мин әйтәм, калырга теләмим. Законный 25 көнемне булам тагын. Китәм, әйтәм. Көчкә мөчкә бирде. Шундый поездга утырабыз. Скоростной поезд. Куала-Лумпурның центрыннан бара. Бәясе, конечно, бар. 10 доллар тора. Но тиз барып җитә диделәр инде. Менә поездда чаптырып барабыз. Пальмалар артта кала. Әкренләп портка якынаябыз. Менә шундый зданиеләр монда бер-берсе белән кушылган. Sky Park дип язылган. Трассалар, юллар чип-чиста. Опять левостороннее движение. Туйдырып бетерде инде ул мине Индиядә. Монда да левостороннее. Барабыз, барабыз. 15 минут барабыз уже. Әле уже яңгыр ява. Куала-Лумпур яңгыр белән каршы ала. Шәһәр центрына килеп җитәбез инде. Шәһәрдә небоскреблар гына центрда. Менә дуслар килеп җиттем. Менә сезгә нинди зданиеләр монда карап тора безгә. Менә метрорельс йөри. Менә хәзер топ прямо, кстати, самый биек здание. Төштем, бик муторный, конечно, не алуы. Жетон алуы. Ну, алдым, ничектер булса да инде. Хәзер эзләп табырга барасы җиремне. Йөрим инде саташып, метромны эзләп. Менә монда ниндидер стройка заброшенный, карагыз, нинди вид. Төзиләр дә төзиләр. Менә китәм метро. Җамиг мәсҗид дигән станция. Хәерле көн, дуслар. Мин акчаны барып алмаштырып килдем. Хостелга түләргә. Шунда акча алмаштыра торган җирдә Бер хәләл кафе күрдем. Относительно арзан бәяләр. Кереп үземә плов алдым. Ярты порция сораган идем. Порцияләр зур иде. Ярты порцияне ашап бетерә алмадым, пакетка салдым, киттем контейнерга. Вот. 5 рингит, безнеңчә инде ул 100 сум тирәсе шул плов порциясе миңа эләкте инде. Плов, ничек әйтик, бара инде. Зато Индиядә бит инде мин бер атна буе булдым, толком бер әйбер дә ашамадым. Наконец итле ризык ашадым, күңелләрем тынычланып китте. Аллага шөкер. Менә шундый матур җирләр. Хәзер кайтам, түләргә кирәк, урнашырга, йокларга кирәк. Бүген көне буе юлда йокламаган. Организм вообще начарланды хәлләре. Йокы сорый. Монда шулкадәр часто көнне 2-3 мәртәбә ишеп ява. Менә мин үземнең әйберләрен куйган идем киптерергә дип жугач. Бер ун минут элек ишеп яңгыр ява башлады. Менә сиңа бетте дә гел юган әйберләр. Сәгать яңгыр ява, бер туктаусыз. Вот шундый хәлләр, дуслар. Малайзиядә яңгыр постоянный тема. Шулай утырдым, английский белән заниматься иттем. Хәзер чыгып беренче ашап керергә кирәк иде, продуктларга хотя бы. Небоскреблар да небоскреблар монда. Гулять итәргә пока планнар юк минем. Дуслар, менә шушы микрорайонда торам. Наконец, бүген дәресләремне иртәрәк бетерә алдым. Мин көненә 4 сәгать укыйм. Иртән торып укыдым бүген. Әзрәк кояш батканча кадәр йөреп карап алырга дип. Малайзия ул многонациональный ил. Монда малайслар, кытайслар һәм индийслар, шуңа өч дин монда. Менә монда якында гына мәчет бар. Менә буддийский храм бар. Һәм китайский храм тагын бар. Менә буддийский храмны күрә аласыз, нәрсәдер маташалар. Вот, кем күрми, алар өчен экранда күрсәтелә. Вот. Монда инде бөтен җирдә небоскреблар. Менә мин сезгә күрсәтеп китәм. Малайзиянең иң зур бинасын. Менә ул. Мин карамадым, конечно, ул әкәмәт зур. Вообще зур здание. Теге башня Петронаслар бар, аларын да бүген күрсәтермен. Ул алардан да зуррак, биегрәк. Вот. Но мин сезне бүген инде һәм үземә дә бер яңалык булыр. Теге район мәчете түгел бәләкәй генә. Ә зур серьезный мәчеткә барып карыйсым килә. Ул инде Джамик масҗид дип атала. Джамик мәчете. Бөтен Куала-Лумпурныкы түгелдер инде, но мин относительно центрда хостелны снимать итәм. Шуңа относительно центрда булган Джамик мәсҗидне күрергә. Аннан да зурраклары бардыр. Но моны күреп китербез. Менә шундый микрорайон инде. Менә телебашня тора. Ул төнлә шулкадәр матур иттереп җана ул вообще. Ну күп инде монда ниләр. Относительно чиста, современный. Бу беләсезме, бик современный урын бу на самом деле. Менә даже менеп чыгасың бит өстен аска. Нәрсә бу? Надземный переход. Вот, надземный переходта эскалаторлар бар. Обычный надземный переход. Эскалатор тора. Вот шундый хәл, менә кешеләр көтеп утыралар автобус остановка. Но монда нинди проблема? Монда постоянный яңгыр. Көненә 3-4 мәртәбә, 5 мәртәбә дә ява. Менә мин чыкмакчы гына идем. Опять яңгыр ява башлады. Буквально бер 10 минут элек кенә туктады. Хәзер тагын кайчан явыр микән? Күрербез. Менә шундый яхшы машиналар, бай машиналарда йөриләр барысы да. Начар машиналар монда юк. Чиста монда, матур монда. Менә тагын тегендә бер небоскреб тора ялтырап. Дуслар, гомердә дә уйламаган идем. Монда күрергә Максим таксисын. Үземә күрдеме, российский Максим таксисымы бу, местный Максим таксисымы? Но значоклары бик нык ошаган безнең Максим таксисына. Пока әле мин әзрәк в шоке. Максим таксисы Россиядән түгел микән бу? Дуслар, менә шушындый урамнар. Менә тегендә бер Мәчеткә ошаган бина, но опять же алданмагыз купол белән, купол индусларда дагын, Кытай динендә дә бар. Менә монда дагын ниндидер матур бина. То ли мәчет бу, то ли нәрсә бу. Якынрак килгәч күрербез. Чыннан да мәчет түгел, бу музей булып чыкты. Шушындый матур здание, музей текстиле. Пока бикле, ремонт бара монда. Менә монда да матур куполлы зданиелар бар. Монда да инде ремонт бара. Но бу, скорее всего, мәчет түгелдер бу. Ух, ух, матур монда. Дуслар, күрә аласыз, бусы инде Малайзиянең флагы. Менә бу относительно центр Малайзиянең үзәге. Менә местный мөселман кызлары ничек киенгән күрә аласыз. Школьниклар, мәктәп балалары. Менә бу үзәк инде, карагыз. Менә мөселман иле ничек развивался. Ә менә теге ике башня Петронас. Әле аларга килербез. Алар инде главный достопримечательность бөтен Малайзиянең. Менә бусы иң озын, иң биек бина. Вот күрә аласыз. Бусы шәһәрнең администрациясе булган әле. Хәзер инде администрация түгелдер, но матур бина инде. Аккуратно карагыз, башня белән. Сәгать алты тула. Бөтен шәһәр чиста, яшел, матур. Шәһәр гигантский. Монда бик күп миллион кеше тора. Вот. Бөтенесен күреп бетерергә вакыт күп кирәк, ләкин мин монда озакка килдем, дуслар. Мин инглиз теле өйрәнәм монда. Көнне 4 сәгать укыйм. Калганы буш булса, яңгыр булмаса, һава торышы нормальный булса, чыгып күреп китергә теләгем бар инде. Менә бусы Кытай, тегесе мөселманнар. Вот өч милләт, өч дин. Ох, опять кап-караңгы яңгыр килә, опять скоро ишәчәк. Монда яңгыр постоянное явление на самом деле. Гел явып тора. Болыт килеп җитә. Менә шундый матур урын. Парк монда карагыз. Шушындый чәчәкләр белән. Фонтанны сүндергәннәр, что-то эшләми. Вот. Менә бу ниндидер интересный стиль. Теге английский чиркәүләр стиле кебек. Кырыйда мәчеткә ошаган. Ә барып карыйм, менә монда матур күпер аша. Күперне күрәсез, нинди матур күпер бар анда. Туганнарым, таптым мәчетне. Только опять бу карап, уйламагыз, бу еврейский символ, тегеләй болай, ул мөселман символы, аптырап калмагыз. Менә мәчет. Артык зур түгел, но матур. Совхоз салган. И, как ни странно, монда мәчет эчендә парковка рөхсәт ителгән. Нишләп икән? Ой, мәчет территориясе матур. Анасы да бар. Аккуратно. Ниләре каплаулары, менә бу зонтиклары ни формасында? Мәдинә мәчетенең зонтиклары кебек. Мәчет Җәмигънең үзенең газеле бар. Кайда елга агып тора. Мәчет. Фонтанчигы да бар. Менә мәчет эче. Таш. Ну, монда постоянно юып торалар инде. Ничек матур. Менә күрәсезме, Индия белән бәлки менә Малайзиянең разницасы нәрсәдә. Менә бер рингитка су саталар. Бер рингит 21 сум. Монысы главный зал. Да. Бик кечкенә, конечно. Мәчеткә кереп намазны укып чыктым. Опять яңгыр башланды. Яшьни бик каты иттереп. Капитальный яшен яшьни. Вот. Юлны дәвам итәм инде, әзрәк карыйм, нәрсәләр бар. Әле азанга бер сәгать вакыт бар. Мин Аллаһ Тәгалә каршында булган фарызларымны үтәдем. Бер сәгать буе азан көтеп утырмыйм инде. Дальше карыйм, нәрсәләр бар икән. Дуслар, менә шушы матур биналар арасында бәләкәй генә прогулка ясаганда таптым Мәсҗид Индия дигән Индия мәчете. Индиядәге кебек пычрак булыр дип куркып кал торам инде. Өметләнәм инде андый булмастыр инде дә дип. Чөнки Индиядән соң что-то минем фикерем үзгәрде ул ил турында. Все-таки монда бик чистоплотный ил. Может, чиста булыр. Баскычлар белән. О, нинди матур мәчет. Индиянең үзендә мондый матур мәчетләр бик әздер. Чиста, якты. Телевизор сәлам әйтә. Әхлән вә сәхлән ди. Аккуратный гына мәчет. Мәчет как мәчет, ничего особенного. Кереп, карап, күреп чыктым. Ике рәкәгать намазымны укыдым. Вот. Аерым басып торырга, карап торырга, әллә нинди сөйләшергә местный халык белән теләк юк. Юлны дәвам итим, монда мәчетләр йөзләгән. Бөтенесен дә күрсәң, күрәм дисәң, вакыт табып булмас инде, но күбрәк булган кадәр йөреп алыйк, карап алыйк. Бесплатно обед тараталар, ничек булгандыр, аңламадым. Дөге бирделәр, относительно чиста, матур иттереп салынган. Алдым. Монда шикләнгән идем әйтәм, но местный түбәтәйле сакаллы мөселман кардәшләр тоже бөтен салалар. Бушлый биргәч ничә алмаска, хәзер экономия булыр. Дөге генә бит. Күрә аласыз. Монда ничек исемнәр алмашынган. Значоклар шул ук. Но Ариэл түгел, Тайт түгел, ФДБ, Динамо, ФАП, әллә нинди исемнәр. Бум, Куат, Харимау, төрле җирдә төрле исемнәр. Әле Ваниш калган икән үз исеме белән. Калганнар үзгәреп беткән. Дуслар, мин Хабибны эзләп таптым. Хабиб дигән менә монда. Хабиб кибете бар безнең Сарманда. Вот. Шушы небоскреблар арасында, ой, биек тә инде. Менә шушындый Джакел Молл дигән ни бар, торговый центр, карагыз. Монда тәбәракалла, машалла дигән, бисмиллахир рахманир рахим мөселман символикаларын салганнар матур иттереп. Әкренләп кенә центрга таба барам. Монда тагын небоскреблар бит инде күп инде. Бик матур торалар. И Малайзия мөселман иле беркем белән сугышмый, беркем белән талашмый. Бара-бара, дуслар, эзләп таптым мин бу ике башняны. Вот, хәзер килеп җитәсе генә калды алар янына. Бер километр барасы әле тагын. Дуслар, менә мин килеп җитәм әкренләп. Бу Карл Риц Риц Карлмы, нинди знаменитый гостиница инде дөньяда. Белмим инде, андый әйберләргә йөргәнем юк. Күрә аласыз, ничек монда матур. Вот. Монда күрә аласыз бөтен әнә Петронас башнялары. Хәзер аны килеп җитәбез. Зур, әкәмәт зур алар. Барабыз алар янына. Хөрмәтле дуслар, карагыз. Нинди матур подсветкалар. Монда ни шундый огромный реклама. И менә монда Петронас. Петронас матур монда небоскреблар муеннан. Яңгыр җава, конечно. Яңгырлы вакытта бик ни рәхәт түгел гулять итәргә. Сыйдырып бетереп булмый моны кадрга. Әкәмәт зур бит бу. Башны күтәреп карарга кирәк. Ужас. Монда еще ни дә бар. Пароход да бар. Пожарныйдыр инде бу. Күрәсең, ничек матур. Зур, здоровенный. Менә бу түгәрәк әйбер, ул керә торган генә әле. Основное здание дальше бара. Вообще зур. Дуслар, зурлыгы. Мин чебен кебек булган инде. Чебен дә түгел, белмим нәрсә инде. Әкәмәт зур. Әле вход тегендә, әле барып җитәргә кирәк входка тагын. Нинди зурлык. Күрәсең, шушындый входлар. Чаба торган машиналар монда, гоночный. Вот. Торговый центрлар бар да моның эчендә обязательно. Башнясының эчендә торговый центр 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 этажлы. Вот. Ну, бу зур бу торговый центр. Бер генә урын түгел монда. Зур здание. Дисең икән, минара башняларына Петронаста аска төшәргә кирәк. Подвалда специальный лифт туристический. Өч остановка. Берсе уртада, берсе 70 процентта, берсе инде өскә үк менә. Вот. И, в общем, 100 рингит. Кыйммәт, конечно, кыйммәт. 100 рингит ул минем хостелда 4,5 көн яшәү. Или, грубо гына әйткәндә, 2,5, 2 көн ашау һәм яшәү минем. Шуңа барыбер барам, көн саен килмим монда. Безнең акча белән әйткәндә, 2000гә якын инде ул. Шул 2000гә сыешып, беренчек барыбер барып күреп карарга кирәк. Бер генә менәсең андый башня, андый башнялар дөньяда берәү генә. Керсәм, дуслар, хәзер икенче яктан чыгам. Петронас башняларының. Монда шулай ук инде күрәсез, бик матур. Монда хәзер центральный матур не булырга тиеш инде. Позиция. Монда да фонтаннары бар аккуратный гына. Бик матур инде, нәрсә матур. И при этом беләсезме нәрсә? Малайзиядә нефть тә юк, газ да юк. Булса да теге минимальный үзләренеке генә сатарлык әллә нәрсәләре юк. Рәхәтләнеп, баеп, матур иттереп яшәп яталар. Ә ниндидер илләр нефтьләре дә, газлары да булган килеш постоянно ниндидер үзләренең тормышларын тәртипкә китерә алмыйлар. Ә монда карагыз, нинди матурлыкта яшиләр. Эчкә кереп ястү намазын укыдык. Китай шундый центровой матур урын. Теге бу жердән җыен крутой урыннар ниләр, ну кеше әз. Китай ястү бит инде ул. Соң белән, соңра укый торган. Күп дигәндә бер 30 кеше булганбыздыр. Шул ук Индиядә әллә нинди простой мәчетләрдә 150, 200, 300 кеше дә җыела иде намазга. Ә теге Җами мәчетендә, Җама мәчетендә булган иманда без икенде намазын берәр мең кеше укыганбыздыр. Вот менә сиңа шулай. Чуток кеше әз монда.